Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 12 июнь пәнҗешәмбе көне атна кичен Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия Индонезияга хәрби очкыч экспортлаячак. Төркия илбашы Төркиянең саклану сәнәгате агентлыгы һәм Төркия авиациясе һәм галәм сәнәгатен рекорд экспорт килешүе өчен тәбрик итте. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Төркиянең саклану сәнәгатендә мөһим борылыш ноктасы турында җиткерде һәм илдә ясалган 48 Каан хәрби очкычының Индонезияга экспортланачагын ачыклады. Шәршәмбе көнне X платформасында белдерү ясаган Эрдоган бу тәрәккыятне бик мөһим һәм канәгатьлек уятучы алгарыш дип атады һәм очкычларның Индонезия белән имзаланган килешү кысаларында Төркиядә ясалачагын әйтте. Килешү буенча шулай ук җитештерү барышына Индонезиянең җирле сәләтләре дә кертеләчәк. Эрдоган милли саклану сәнәгатебезнең үсүен һәм сәләтләрен күрсәтүче бу килешүнең Төркия һәм Индонезия өчен хәерле булуын телим диде. Анадолу агентлыгына белдерү ясаган медицина чыганакларына күрә Израиль армиясе блокада астындагы Газзаның төрле төбәкләрендә тагын 80 фәлестинлене үтерде. Үлүчеләр арасында Израиль көчләре тарафыннан атып үтерелгән ким дигәндә 57 ярдәм көткән кеше бар. Bir İsrailli кеше хокукларын яклау төркеме Израильнең Газзага киткән ярдәм көймәсендәге 2 халыкара активистны төрмә җәзасына хөкем итүен ачыклады. Адалах исемле хокук оешмасы һәм хокук үзәге Бразилиялы үзихтияри Тиаго Авия һәм Авропа парламенты әгъзасы Рима Хасанның калганнарыннан аермалы рәвештә бер бүлмәле төрмәгә җибәрелүен белдерде. Кеше хокукларын яклау төркеме бу гамәлне үзихтияриларның хокукларын бозу һәм аларга рухи һәм сәяси басым ясау керешүе дип атап гаепләде. Лос-Анджелеста тынычлык бетте, хозурсызлыкны һәр җирдә күреп була. Кичә бер телевидение программасында чыгыш ясаган губернатор Гевин Ньюсом Калифорния халкына каршы торырга кушып булай диде. Аңа баш имәгез, ул Трампны күз алдында тота иде. Бу сүзләр исә җитә калды. Шәршәмбе көнне иртәнге сәгатьләрдә урамга чыгу тыюының вакыты тулгач басып алуларда якыннары сак астына алынган дистәләр гаилә шәһәр үзәгендәге федераль сак астында тоту үзәгенә кабат юл тотты. Полиция юлларны диңгез пехоталары федераль бинаны саклый, мылтыклары яннарында. Шәһәрдә милли сакчы гаскәрләре саны 2 тапкырга артты. Лос-Анджелесның полиция департаменты вазгыятьнең контрольдә булуын белдерә. Ләкин җомгадан бирле атылган 600дән артык пластмасс пуля моның киресен күрсәтә. Дональд Трамп губернаторга кулга алу белән янады, штатны гаепләнүчеләрне саклауда гаепләде. Хозурсызлык Нью-Йорк, Филадельфия, Даллас, Остин, Сан-Францискога җәелде. Һәр шәһәр хәзер Лос-Анджелесның кайгысын уртаклаша. Көндез Гаделлек сарае янында протест чарасы планлаштырыла. Төньяк Ирландиядә дә тыныч түгел. Балимена һәм тирә-ягындагы районнарда җинси яктан көч куллану дәгъвасыннан соң кырыслык очраклары артты. 3 көн буе дәвам иткән вакыйгалар кризиска әйләнде. Транспорт чараларына ут төртелде. Качаклар һөҗүмнәргә дучар калды. Атна башында дәгъва ителгән җинси яктан көч куллануда гаепләнүче 2 егетнең кулга алынуыннан соң башланган хозурсызлык үсте. Полиция хезмәткәрләре Балимена һәм янындагы районнарда бензин бомбалары, кирпечләр һәм фейерверклар белән ясалган һөҗүмнәргә дучар калды. 30дан артык хезмәткәр яраланды. Шулай ук транспорт чаралары зыян күрде, эш урыннары ябылды. Ларнеда битлек кигән яшьләр Ларне күңел ачу үзәгенә һөҗүм итте, бинаның тәрәзәләре ватылды, янгын чыгарылды. АКШта федераль бер судья Трамп җитәкчелегенең Колумбия университеты студенты һәм Фәлестин яклы активист булган Мәхмүд Халилнең сак астына алынуын хаклы итеп табу өчен АКШның тышкы сәясәт мәнфәгатьләрен куллана алмаячагын җиткерде. Судья карарның 13 июнь җомга көненә кадәр гамәлгә кертмәячәген ачыклады. Төбәк судьясы Майкл Фарбиард шулай ук хөкүмәткә апелляция өчен җомга көненә кадәр вакыт бирде.
Вәкаләтле чыганаклар һәм матбугатта чыккан хәбәрләргә күрә, АКШның Гыйрак, Бахрейн һәм Кувейттагы илчелекләре төбәктә арткан куркынычсызлык рисклары аркасында илчелекләрнең һәм биредә эшләүче персонал һәм гаиләләрнең өлешчә эвакуациясе өчен әзерләнә башлады. Бу тәрәккыят АКШ илбашы Дональд Трампның Иранның Вашингтон җитәкчелеге белән төзиячәк атом төш килешү кысаларында уран баютыны туктатуны кабул итәчәгенә бик ышанмавын әйтүеннән соң барлыкка килде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Türkiye'nin tışkı siyaseti topşu tizmemizдің бүгінгі чаралышында Türkiye һәм Бахрейн достлык көпкүрлі стратегик хезмәттәшлеккә әйләнә темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Джемил Дуач Ипекнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Türkiye белән Бахрейн арасындагы дипломатик мөнәсәбәтләр Бахрейнның 1971 елда бәйсезлеген алганнан кыска бер вакыттан соң 1973 елда рәсми рәвештә башланды. Уртак тарихи һәм мәдәни багланышларга нигезләнгән шушы мөнәсәбәтләр еллар эчендә тирбәләнүчән барыштан узса да, соңгы чорда билгеле бер тизләнүгә иреште. Мирата соңгы берничә елда ике ил арасында сәясәт, икътисад, саклану, энергетика һәм мәдәният өлкәсендә хезмәттәшлек күбәя. Форсы култыгы төбәгенең үзгәргән геополитик тигезлекләре һәм күп катыплы дөнья тәртибе Төркиянең төбәктәге маневр мәйданын киңәйткән булса, Бахрейн кебек илләр белән урнаштырган уртаклыкларны тагын да әһәмиятле кылды. Türkiye'nin Türkiye İslam dünyasındaki təsirli rolü kısalarında dus һәм кардәш Бахрейн белән мөнәсәбәтләр ике яклы файда нигезендә үсәргә дәвам итә. Türkiye-Бахрейн сәяси мөнәсәбәтләре ике яклы аңлаеш һәм хөрмәт нигезендә алып барыла. Беренче елларда шекләнгән дәрәҗәдә алып барылган элемтәләр 1986 елда ул чактагы баш министр Тургут Özalның Бахрейнгә ясаган сәфәре белән мөһимлеген казанды. 1990 еллардан бирле ныгый башлады. Салкын сугыштан соң күп кырлы тышкы сәясәт эзләнүенә кергән Анкара форсы култыгы илләре белән элемтәләрен арттыра һәм 2000 еллардан бирле Бахрейн белән югары дәрәҗәле сәфәрләр күбәйде. Әйтик, 2016 елда Бахрейн патшасы Хамад бин Иса ал-Халифа Төркиягә сәфәр оештырды. 2017 елда исә илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Манамага рәсми визит ясады. Шушы сәфәрләр вакытында саклану, дипломатия, мәгариф һәм икътисад өлкәләрендә топлам 38 килешү һәм меморандумга кул куелуы ике яклы мөнәсәбәтләрнең курылыш нигезен ныгытты. Бахрейн һәм Төркия икътисад өлкәсендә озак вакыттан бирле дәвам итүче уртаклыкны үстереп, сәүдә күләмен тотрыклы рәвештә арттыра. 2018 елда ике ил арасындагы сәүдә күләме 486 миллион АКШ доллары дәрәҗәсендә булса, бу миктар 2022 елда уртача 883 миллион долларга җитте. Шушы арту ике яклы базар форсатларының кулланылуы һәм эшмәкәрләр арасындагы элемтәләрнең күбәйтелүе нәтиҗәсендә тормышка ашырылды. Ике ил арасында үткәрелгән катнаш икътисад комиссиясе белән 2006 елда төзелгән Төркия-Бахрейн эш шурасы сәүдәнең төрләндерелүе һәм инвестицияләрнең кызыксындырылуында мөһим роль уйнады. Бахрейн икътисадының нефттән кала башка тармакларга инициатива тырышлары, төрек ширкәтләре өчен аскырма, төзелеш, финанс һәм туризм кебек өлкәләрдә яңа форсатлар тәкъдим итә. Мәсәлән, Төркия 1990 еллардан бирле Бахрейндә төзелеш проектларына эшчеләрне һәм техник белгечләрне җибәреп,
үз өлешен кертте. Соңгы елларда Бахрейн капиталының Түркиягә карата кызыксынуы да артты. Бахрейн инвесторларның Түркиядә финанс, күчмәсмейлек һәм сәнәгать өлкәләрендә $1 миллиард күбрәк инвестициялары бар. Түркия һәм Бахрейн иминлек һәм саклану мәсьәләләрендә дә якын диалог урнаштырды. Бахрейн НАТОның 2004 елдагы Истанбул саммитында башатылган Истанбул хезмәттәшлек инициативасы әгъзаларыннан берсе буларак, бу кысада Түркиянең төбәккә кагылышлы өлешләреннән файдаланды. Анкара Бахрейн кораллы көчләренең көчен һәм сәләтен камиллаштыру белән бәйле өйрәтү күнегүләр һәм консультация нисбәтеннән булышлык итә. Ике ил арасында 2012 елда имзаланган хәрби мәгариф хезмәттәшлек килешүе мөнәсәбәтләрнең хукуки нигезен тәшкил итте. 2016 һәм 2017 еллардагы лидер сәфәрләр вакытында саклану сәнәгате һәм иминлек мәсьәләләрендә килешүләргә кул куела. Террорчылыкка каршы көрәш һәм күзләү мәгълүматы белән уртаклашу мәсьәләләрендә хезмәттәшлек карарына киленде. Түркиянең соңгы елларда арткан саклану сәнәгате Бахрейнның да игътибарын җәлеп итә. 2019-2023 елларда Бахрейнның саклану җиһазлары импортында Түркиянең өлеше 3% белән кечкенә булса да, сизелерлек дәрәҗәгә җитте. Шушы ук чорда АКШ 93% белән иң башта тора. Бу кысада Түркиянең кешесез һава аппаратлары, көбәле техника һәм электрооптик системалар кебек эшләмәләрнең Бахрейнгә җибәрелүе көн тәртибенә килеп урнашты. Бахрейн иминлек ихтиҗларын төрләндерү максатыннан чыгып, Түркия белән якын эшләвен һәм ике яклы саклану уртаклыгын арттыруда тәвәккәл булуын белдерә. Бирәктә Иранга бәйле региональ янау һәм диңгез куркынычсызлыгы борчулары Бахрейнны көчле региональ актер булган Түркия белән саклану өлкәсендә уртак хәрәкәт итәргә тәшвик итә. Ике ил Фарсы култыгында тынычлыкны һәм татулыкны саклау максатыннан чыгып, хәрби мөнәсәбәтләрен үстерә. Зарур булган чакта уртак хәрби күнегүләр һәм өйрәтү программаларын оештыра. Түркия күп кутуклы системага күчү барышында Фарсы култыгы геополитикасында үзенә хас торышын алырга тырыша. НАТО әгъзасы буларак Көнбатыш иттифакының өлеше булган Анкара бер үк вакытта Русия һәм Кытай кебек актерлар белән тигез, баланслы мөнәсәбәтләр урнаштырып, үз идарәле тышкы сәясәт алып бара. Бу тотыш Фарсы култыгы илләре тарафыннан якыннан күзәтелә һәм югары бәя бирелә. Чөнки Түркия традицион Көнбатыш, Көнчыгыш айымырлыгына караганда күбрәк күп яклы дипломатия алып бара һәм ислам дөньясының һәм дә халыкара системаның төрле кутыпларының ышанычын яулауны максат итә. Бахрейн белән мөнәсәбәтләрдә шушы җәһәттән стратегик тирәнлек казана. Анкара Манама белән хезмәттәшлекне үстерү юлы белән бер яктан Фарсы култыгындагы йогынтысын күбәйтсә, шул ук вакытта региональ тарткалашуларда арадашчы яки җайга салучы роль уйный ала. Мәсәлән, узган чакларда Катар белән башка Фарсы култыгы күршеләре арасындагы кризис вакытында Түркия күрсәткән тотыш һәм аннан соң бөтен тарафлар белән яңадан диалог урнаштыра алуы төбәккә кагылышлы сизгер дипломатия сәләтен билгеләй итте. Күп катаплы тәртиптә Түркия һәм Бахрейн ике яклы мөстәкыйльккә хөрмәт һәм эчке эшләргә тыкшынмау нигезе белән өченче тарафларның көндәшлегеннән туган рискларны иң түбән дәрәҗәгә төшерүне һәм уртак мәнфәгатьләрне максималь дәрәҗәгә җиткерүне максат итә. Мөхтәрәм таңчылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән иман булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Фатих әфәнде Кәрименең Төркиядән Кара диңгез аша йөздереп җибәргән хәбәрләре халык өстәленә куелган җан азыгы. Габдулла Тукай.
Мақтыран тошар, Түркияге татар хүчретіне бағышланған таушы тізіміміздің бүгінге 24-ші бөлігінде Фатих Каримінің Истанбул мәктүплері турында сөз алып барабыз. 1912 ел Түркия үшін ауыр ел була. Балкан дәүләтләре Госманлыга каршы сугыш игълан ителәр. Шулай итеп, беренче Балкан сугышы башланып китә. Бу вакыйга Рәсәйдә яшәүче татарлар өчен дә мөһим бер вакыйга була. Рәсәй Балкан дәүләтләрендәге славян халыкларына тирәктәшлек белдерсә, татарлар үзләренең кан һәм дин кардәшләре булган төрекләргә хәйр-хаклык күрсәтәләр. 1912 елның октябрь азагында сугыш башланып китү белән Вакыт газетен нәшр итүчеләрнең берсе булган шагыйрь Мөхәммәд Закир Рәмиев, икенче төрле әйткәндә Дәрдмән, газетның баш мөхәррире Фатих Каримигә Истанбулга барып, беренче Балкан сугышының вазгыятын вакытта яктыртып барырга тәкъдим итә. Фатих Кариме теләп риза була. Ноябрь башында Истанбулдан беренче мәктүп язып җибәрә. Фатих Кариме Истанбулда яшәгән 4 ай дәвамында 70 очерк яза. Аларның күпчелеге Вакыт газетында, кайберләре Шура журналында басылып бара. Беренче хаты 1912 елның 3 ноябрендә җибәрелсә, соңгы хаты 1913 елның 9 мартында җибәрелгән. Татарлар тарафыннан яратып укылган бу очерклар 1913 елда Оренбургта Вакыт басмаханасында аерым китап буларак басылып чыга. Вакыт газетының махсус хәбәрчесе буларак Кәримнең Истанбулга баруының төп максаты беренче Балкан сугышы вакыйгалары турында дөрес мәгълүмат бирү була. Ул чит ил эшләре министрлыгыннан авырлык белән рөхсәт алып, төрек гаскәре сугыш хәрәкәтләре алып барган урыннарда фронтта булып кайта. Шулай ук җимерелеп баручы Госманда императорлыгы башкаласындагы хәл-әхвалны, төшенкелеккә бирелгән төрек зыялыларының уй-фикерләрен, сугыш аркасында матди кыенлыклар кичерүче гади халыкның тормыш көнкүрешен тасвирлый. Төрек учагы кебек уйышмаларның, шулай ук төрек хатын-кызлары хәрәкәтенә тирәктәшлек белдерә. Төрек телен һәм әдәбиятын, гарәп, фарсы, француз телләрен камин белүче. 1896 елда Мөлкия югары уку йортын тамамлаган Фатих Кариме Истанбулда төрек җәмгыятының һәм мәдәниятының күренекле вәкилләре, яшь төрекләр хәрәкәте җитәкчесе һәм сәясәтче Әнвәр Паша, баш вәзир Сәид Хәлим Паша, Мәгариф министры Әмруллах әфәнде, Иштихад журналы наширы Абдуллах Җәүдәт Карлуда, сәясәтче Зия Гокальп, Дарül Мөгаллимин, Пединститут ректоры Мустафа Саты бәй, сәясәтче Мизан газеты наширы Мурат Мизанҗы, язучы Харида Әдип ады бар һәм башка бик күп шәхесләр белән таныша. Газет хәбәрчесе буларак ул аларга Төркиянең Балканда җиңелүе сәбәпләре, Иттихад вә Тараккый фиркасы эшчәнлеге, илнең, Төркиянең һәм барлык мусульманнарның киләчәге турында сораулар бирә. Журналист Фатих Кариме Төркиянең төрле юнәлеш тотучы вакытлы матбугаты белән танышып, татар укучыларын да алар белән таныштырып бара. Кариме Танин, Хак, Туран, Хикмәт, Мизан, Иqdam, Тәрҗемани хакыйкать, Ифхам, Тасфири әфкар, Тәшрих, Яңа газета кебек вакытлы матбугатта күзәтү ясап бара. Төркия вакытлы матбугатына тулы күзәтүне 69-нчы мәктүптә ясый. Төрекчә чыгучы газетларда сүз иреге булмауга игътибар итә. Әһәмиятле сәяси вакыйга турында башта христиан газетлары яки нәшр итүчесе төрек милләтеннән булмаган газетлар хәбәр итә. Икенче көндә генә төрек газетлары язып чыга. Газетлардан 38-40 мең тираж белән таралучы көндәлек Сабах газетын нәшр итүчесе әрмән милләтле Михран әфәнде,
Журналлардан Юсуф Акшуранның түрік юртын ойырып күрсәтә. Сабах газеты тоткан кыйбласы белән Вакыт газетына якын дип таба. Мөхәррире Франциядә белем алган Әхмәд Фәрит бәй булган. Ихрам газетын иң дөресен һәм ачыктан-ачык язучы газет дип атый. Әхмәд Фәрит бәй Юсуф Акшура белән бергә сөргендә дә була. 67-нче мәктүп Төркиядә яшәүче татарларга багышланган. Кәриме күренекле татарлардан Юсуф Акшураны, Габдурашид Ибраһимовны, Әхмәд Агаевны аерып күрсәтә. Төркиянең төрле уку йортларын тәмамлап, шунда эшләргә калган татар яшьләрен телгә ала. Татар егетләре укый торган югары уку йортлары җитәкчеләре белән очрашып, әңгәмә кура. Уку йортлары укытучылары, хәтта җитәкчеләре арасында татарлар күп булуга игътибар итә. Укучы яшьләр һәм укытучылар арасында татар кызлары да булу сөйнешле хәл дип яза. Авропа илләре шул исәптән Русия империясе сәяси көчләренең төрекләрне панисламизм һәм пантүркизм идеяларын таратуда гаепләүләрен нигезсез дип кире кага. Төрекләр илләренең калган өлешен ничек тә саклап калу, прогресска, алгарышка ирешү, халыкның көн күрешен бөтәйтү турында уйлый. Мусульманнар яки төрки халыклар өчен бер дәүләт төзү тәкъдиме белән чыгучыга, акылдан язган кешегә караган кебек карыйлар дип төрекләрне яклап яза. Вакыт газеты абунәчеләре очеркларны диккать белән укып баралар. Вакыт газетында әлеге очеркларга карата уңай һәм тискәре фикерләрен, төрекләрнең сугышта җиңелүенә ачынуларын белдерәләр. Мөхтәрәм ташар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшу тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мактарам таңышар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.